الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti. El-mu'minu lezî yuhalitun nâse ve yasbiru ala ezâhum hayrun minellezî la yuhalitun nâse ve la yasbiru ala ezâhum. Ahraca İbn Macah bisnadi hasan. İbn Macah jiyintanda keletiren sahih hadiste Peygamberimiz aytdi, mümin musulmandır, qaysilaridir kişiler bilen aralaşıp yaşaydı, hem alarның нашарлыгына, алар сиңа китергән зыянына сабыр итеп яшәүче мөмин мусульманды хәерлерәктер, кайсы мөмин мусульманнан ди, кайсы аралашмыйча һәм аларның инде нашарлыгына, аларның зыян китергәненә сабыр итмәүче мөмин мусульманга караганда хәерлерәктер. Менә бу хадис безне өнди musulmanlarны инде менә кешеләр белән җәмгыятьтә аралашып яшәргә. Менә бар бит инде теге ачык булмаган, ябылган кешеләр. Шулай бит кешеләр белән аралашмый, өендә генә тора, эшенә генә барып кайта, эштә булганда да бит кешеләр белән аралашмый, шундый ябык кешеләр. Һәм инде бар ачык кешеләр, бит кеше белән аралаша, анда ярдәмгә килә, теге көләш йөзле, ачык кешеләр була. Менә бу хадис инде безне этәрә, менә бу үзеңә бикләнеп, качып яшәргә түгел, җәмгыятьтә кешеләр белән бергә аралашып яшәргә. Ни өчен? Чөнки кешеләр белән җәмгыятьтә аралашканда син җәмгыятькә файдалар күбрәк китерә аласың, үзең генә өйдә бикләнеп ятканга караганда. Чөнки кешеләр белән аралашканда, җәмгыять белән булганда син аралашасың, үзеңнең тәҗрибәң белән уртаклашасың, кешеләр синнән файда ала, гыйлемең булса, гыйлемеңне таратасың, һәм кешеләр синнән файда ала, яки син үзең файда аласың аларның тәҗрибәсеннән, аларның гыйлеменнән. Берәр начар гамәл күрәсең икән, син шушыңа тыясың, вәгазьлисең, насихатлисең, үгетлисең, шушы начарлыкны калдырырга инде. Һәм инде капма-каршысың, үзең яхшылыкка өндисең, кешеләрне күндерәсең. Менә шушы җәмгыятьтә, менә шушы бигрәк тә менә шул кешене яхшылыкка өндәгәндә, начарлыктан тыйганда, сиңа төрле сүзләр әйтәләр. Кемдер анда өйрәтеп йөрмәле бар, үзем белермен мин ничек яхшы яшәргә ди. Бигрәк тә дингә өнди башлаганда, минем вакытым юганда 5 вакыт намаз укырга дип, һәм теләсә ни сүзләр әйтәләр. Һәм менә шушы сиңа китергән зыянга сабыр итсәң, син инде Аллаһ каршында хәерлерәк буласың. Кемнәр инде менә шушы җәмгыятькә файдасын китермәгән, шушы җәмгыятьтән бикләнеп яткан кешеләргә караганда. Чөнки менә ул шушы хадисның икенчелешендә әйтә, хәерлерәк ди кайсы кешедән, ул үзендә бикләнеп яткан кешегә. Чөнки үзендә генә бикләнеп яткан кеше кешеләр белән аралашмыйча, җәмгыятькә чыкмыйча. Ул бит менә шушы үзенә карата зыян күрми. Чөнки ул кешеләр белән сөйләшмәгәч, кешеләрне яхшылыкка өндәмәгәч, начарлыктан тыймагач, кешеләрне насихатләмәгәч, кешеләргә шушы дәгъват кылмагач, аңа берсе дә начар сүз әйтми. Шуңа күрә инде аңа сабыр да итәсе юк шушы кешенең инде. Шуңа күрә менә бу җәмгыять белән, кешеләр белән аралашып яшәгән кеше дә хәерлерәк ди, менә мондай бикләнеп яткан кешеләргә караганда. Һәм менә шушы аралашу да инде җәмгыятьтә файдалы булу. Ул булырга тиеш инде бары тик яхшы, әдәпле, акыллы кешеләр белән генә. Чөнки начар кешеләр белән аралашып яшәсәң, үзеңдә шулар шикелле бузылып китергә мөмкинсең инде. Әмма ләкин начар кешеләр белән шул вакытта гына аралашырга, мөнәсәбәт кылырга ярый. Әгәр дә аларны шушы яхшылыкка диялсәң, һәм начарлыктан тый алсаң, бу вакытта рөхсәт ителә. Һәм инде алар әйткән начарлыкка сабыр итсәң, менә шушы хадискә дә эләгәбез инде. Һәм шуңа күрә менә кешенең инде табигате шундый, ул бер-берсез
җәмгыятьсез яши алмый. Аңа барыбер шушы аралашу кирәк инде. Һәм менә шу аралашу кирәк булганда да, аралашканда да без җәмгыятебезгә файда китерергә тиешбез. Файда китерергә тиешбез. Һәм һәр кеше, менә бу мөэмин мөселманнар инде үзләрендә шундый бурыч татырга, үзләрендә бурычын тыярга тиешләр, шушы җәмгыятькә ниндидер булса үз өлешен кертеп калдырырга инде. Һәм менә шушы бурычын туеп яшәсә кеше, ниндидер булса үз-үземне калдырырга тиешмен, шушы кешелек дөньясында дип инде ул күбрәк Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәлерәк булачак. Мондый гадәти кешегә караганда. Әгәр дә ул ниндидер бер файда китерсә җәмгыятькә, шушы кешеләр аның шушы гыйлеменнәнме, эшеннәнме, малыннанмы, яки берәр ачыш яслап инде шушы ачышыннанмы файда алсалар, ул инде бу дөньяда гына түгел, бу дөньядан киткәч тә шуның әҗер-савабы аңа барып торачак. Һәм менә шушында инде шушы эшләрне эшләгәндә дә, файда китергәндә дә барыбер кешеләр аның турында инде сөйләячәкләр. Чөнки кешенең нәфсе ничек, син яхшылык эшләсәң дә, начарлык эшләсәң дә инде синең турында сөйләячәкләр. Чөнки кешенең Аллаһ Тәгалә шулай итеп яраткан, бер кешегә дә ярап бетеп булмый. Чөнки урамда исереп аунап ятсаң да сиңа алкаш дияшәкләр. Тәүбәгә килеп инде мәчеткә йөри башласаң да сиңа кеше сөйләячәк нәрсә, эчеп ятты да, инде изгегә әйләнеп, мәчеткә йөреп, үзенең гөнаһын йөреп, безгә акыл өйрәтә ди. Шуңа күрә кешегә беркайчан да ярап булмый. Яхшы булсаң да, начар булсаң да, кеше синең турында сөйли, синең турында теләсә инде сүз әйтәчәк. Һәм инде нәрсә ди, менә ул кеше ди хәерлерәк ди, чөнки ди ул шушы җәмгыятьтә яши, аралаша һәм менә шушы сүзләргә сабыр итә ди. Сабыр итә ди, түзә ди, һәм Аллаһ Тәгалә инде шушы кешенең дәрәҗәсен күтәрә ди. Менә бу хәдистә инде дәлил булып тора, кешеләр аерыла. Бар хәерле кешеләр, бар хәерсез кешеләр. Менә бу хәдистән инде күренә хәерле кешеләр Аллаһ каршында кемнәр? Менә әле сөйләп киткәнчә, шушы бите начарлыкка, шушы сүзләргә түзеп, сабыр итеп яшәгән кешеләр, ул хәерле кешеләр. Кем инде бикләнеп анда бер кеше белән аралашмый, җәмгыятькә берни файда китерми икән, һәм инде китермәгәч алардан төрле сүзләр ишетми сабыр да итәсе булмагач, ул инде нәрсә хәерсез, файдасыз кеше була. Менә бу күрсәтә, җәмгыятьтә кешеләр аерыла. Хәерле кешеләр бар, хәерсез кешеләр. Шуңа күрә менә без тырышырга тиешбез инде җәмгыятьтә шушы хәерле, файдалы кешеләр булырга. Менә бу хәдис белән дәлилләнеп, җәмгыятькә без файда китереп, хәерле кешеләр булырга тиешбез инде. Һәм тагын бер нәрсә хәдистән алабыз, ул сабырлык инде. Сабырлык инде ул безнең бик зур тема инде. Аллаһ Тәгалә 70-тән артык җирдә Куръанда да зикр итә сабырлыкның әһәмияте турында. Инналлаһ юхиббус сабирин ди. Аллаһ Тәгалә сабыр булучыларны ярата ди. Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләрне ди әҗр савабын ди хисапсыз бирәчәк ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә инналлаһ ма'ас сабирин ди. Аллаһ Тәгалә сабыр булучылар белән ди. Ягъни янәшәдә ди, ярдәм итеп торыр ди. Күрә сабырлыкның дәрәҗәсе бик зур. Сабырлык ул үзеңне тыеп кала белү, үз вакытында, тотып кала белү. Тоту һәм сабырлык инде безнең 3 төргә бүленә. Ул беренчесе Аллаһка итагать иткәндә сабыр итү. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безгә әмер итте, иң зур гыйбадәт намаз укырга, шулай бит. Аны укыр өчен бик зур сабырлык кирәк, шулай бит. Тәһарат алырга кирәк. Тәһарат алгач, анда иратларга менә шунда мәчеткә килеп җәмәгать белән укырга кирәк. Үзенә күрә бер сабырлык таләп итә. Үзеңне нәфсеңне тыярга, үтәргә сабырлык таләп итә. Рамазан айына 1 ай ураза тотырга, мәсәлән, садака бирергә, бөтенесенә дә сабырлык кирәк. Һәм икенче төре капма каршысыны Аллаһ Тәгалә тыйган гынаһлардан сабыр итү. Синең анда Аллаһ сакласын, зина кыласың килә, син сабыр итәсең, зинага якында бармыйсың. Синең анда хәмр эчәсең килә, син сабыр итәсең, түземлегеңне кабызасың үзеңдә, нәфсеңдә,
хәмергә якын да килмисең. Бөтенесе сабырлык таләп итә. Гайбәт сөйләсең килә, телеңне тыясың, сабыр итәсең, шушы гайбәтне сөйләмәскә. Һәм өченче төр сабырлык ул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә сабыр итү. Аллаһ Тәгалә безгә тәкъдирне язган, һәм төрле сынаулар белән сыный, төрле бәла-казалар килә, авыртулар килә, күңелебез төшә, барысына сабыр итәбез. Чөнки Аллаһ Субхану Тәгалә безнең тәкъдиребездә шулай язган дип, шушыннан риза булабыз. Шушы өч сабырлыкны да без үзебездә булдырырга тиешбез. Һәм бу хадистә дә килә, шушы кеше хәерлерәк ди, шушы кешеләрнең зыянына сабыр итүче инде. Бу безнең керә үч сабырлыкта шушы үзенә керә. Кешеләрнең начарлыгына сабыр итүдә. Чөнки беренчедән син сабыр итәсең шушы изге гамәлдә, кешеләрне үгетлисең, насихатлисең, алар сиңа начарлык әйтсә дә, син сабыр итәсең. Гөнаһлы гамәлләрдән син сабыр буласың, шушы кешеләр җәмгыятьтә сине гөнаһлы гамәлләргә этәрсә дә, син бәрү сабыр итәсең. Һәм инде сабыр итәсең тәкъдиренә, сиңа каршы берәрне начар гамәл кылсалар да инде. Һәм шуңа күрә шушы өч сабырлыкны үзебездә булдырып инде җәмгыятьтә хәерле, файда китерә торган кешеләр булып яшәргә кирәк. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә тәүфыйк бирсен, шушы хадис белән инде гамәл кылып, җәмгыятебезгә файдалар китереп, хәерле кешеләрдән булып инде һәм шушы безгә килгән кешеләрдән зыянга сабыр итеп яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант астагфирука ва атубу илейк.